Мин татар телен мәктәптә өйрәндем. Әйе, шулай да була. Ышанығыз мине, һәм һәр кеше дә шулай итеп өйрәнеп тә була шул телне. Ләкин, әлбәттә, миндә бернинди стимулым да бар. Чөнки балачагымдан безнең гаиләдә без татарча сөйләшмибез, әни белән дә сөйләшмибез, дәвәнит белән дә сөйләшмибез. Ләкин дәвәниемнән миңа хәзер дә әйтте, бөтен телләр дә алар кызык, һәм әлбәттә иң беренчедән, әгәр сезгә мәктәптә татар телен бирәләр, син аланы, син өйрәнәне, чөнки ул да хөрмәт, ул да безнең дуслыгыбыз, һәм менә балачагымда бу бик тә миңа өчен стимул булып калды. Параллель дөньяда да, мәсәлән, урыс урында татар булса да, татар урында урыс булса да, минемчә барыбер шундый кешеләр барыбер барлыкка киләчәкләр, һәм үз файдасына генә карыйлар кешеләр. Алар барыбер бар бөтен урынында. Минем фикрем шундый. Әгәр син үзе үз файдасына генә уйлыйсың, юк, бу минем өчен, мин болай яшәлмыйм. Минемчә, миннән татар теленә, татар теленә саклауына минем булышуы кирәк. Һәм минем кызыксынуы, һәм минем бу кызыксыну турында башка кешеләргә сөйләү дә миннән ул татар теленә, татар теле саклануына булышу.